Бүгін генә дуслар, радиода бөтен дөнья уйламаганда нитмәгәндә яхшылык эшли торган көн дип игълан иттек. Менә уйламаганда нитмәгәндә кибеткә барган идем. Кибет каршысында бер абзыең, бабай, әйе беренче подъезд атлый да алмый, исерек тә түгел үзе, но авырый, нишләтәсең. Менә өенә кайтып куям әле. Күрдең ничек туры килә, Первый подъезд, да? Яхшылыкта булыйк, иптәшләр. Эй, малай, Алла сакласын. Инсульт булды миңа ди. Вот, вестибулярный аппарат эшләми ди, көчкә. Менә бу молодежный урам 6-нчы йорт. Шунда килгәч, мин бит монда яшәдем. Шушы йортта квартир снимать итеп яшәгән идем мин. Беренче подъездда ялгышмасам. Күптән инде. Студент елларыннан соң итси башлагач шунда яшәгән идем. Шушы Кадерле Авик районында. Исән сау булыгыз, дуслар, якыннарыгыз авырмасын. Менә бит күңелгә рәхәт булып китте, яхшылык эшләдем. Кибеткә барып сумкасын тутырган, ашарга бетте өйдә ди, шуңа чыктым ди.